Фәриде, сіз чуваш жырчысы болырмын деп ойлаған едіңіз ме? Мен татар жырчысы болырмын деп ойлаған едім. Но чуваш жырчысы өзінен өзі шулай келіп шықты. Ринат Саидович Гениатов, ол енді Оскар Екасының продюсері, ол тәкдим етіп қарады меңа жырлап қара әлі чувашша деп. Аннарсы енді мен әлбәтте манарға алдан қаршы келдім. Нишләп енді мен татар тілімде, үз ана тілімде, міне 10 жылға мен аның үстінде эшлейм, чистарак сөйләшергә, матурак сөйләшергә деп, хәзер енді мен чувашча жырларга тиеш деп. Аннарсы енді міне өзімнің татар жырларын, өзімнің альбомдағы жырларының, өзімнің жырларға чуваш сөзләрен, шигырьләрен қойып қарадым да, ол бик матур килеп шықты, һәм дә енді міне үзенчәлекле, бик интересный, қызыклы нәрсә кебек тәуелді ол меңа, аның яңрауы, аның бүтінләй икенче төрле нәрсә. Аннарсын енді міне шушы нәрсә менә әкрен-әкрен үзенә сөйрәп кирип китте инде, шуңа күрә мин бүген чуваш эстрадасында күбрәк. Сізді чуваш эстрадасының ең популяр жырчысы, ең популяр жырчыларның бірсі деп атыйлар. Сіз бұл билгеләмә белән килешәсезме? Тамашачылар, халык шулай уйлагач, нишләп мин аның белән килешмәскә тиеш. Ул инде менә минем концертларыма бүген әгәр дә зал тутырып халык җыела икән, ул инде кичкенә заллар түгел, иң зур заллар бүген Чабаксарда. Туп-тулы аншлаг булгач, мин аның белән килешермен дип уйлыйм. Килешәм. Үзегез белән дә таныштырып китсәгез иде, сез кайда тудыгыз, сез тормышлыгыгыз булды, кайларда укыдыгыз? Мин Чуашстанда туып үстем, Батыр районында, анда Красномайск дигән авыл бар. Ул Чипчиста Чуаш авылы дип әйтсәң дә, 7-8 татарлар бар анда, 7-8 йорт. Менә шушылар татарлар арасында мин туып үскән. Мәктәп чувашча укыдык, Чипчиста чувашча, аннарысын инде татарча инде менә үсеп җиткәч кенә шигырьләр эзләп, җырлар язып, шулай татарча, саф татарча дип әйтәм. Урамда бик күп чуваш теле булган очракта да безнең әтиләребез, әти-әни өйгә атлап кергәч, өй эчендә без татарча сөйләргә тиеш идек. Аның тәртибе шулай иде, тәрбиясе шулай булгандыр инде. Менә бүгенге көндә мин аларга, инде алар мәрхүмнәр, чын күңелемнән рәхмәтләремне әйтәсем килә. Чөнки чуваш теле бик күп булган тормышында очракта да алар менә аны тормаганнар. Шушы татар телемне, шуңа күрә мин бүген Аллага шөкер татарча да сөйләшә алам, чувашча да, русча да. Шуңа күрә мин аларга бик рәхмәтле. Мәктәптә сез кайда укыдыгыз? Мәктәптә үземнең авылда укыдым. Мәктәптән соң инде институтта укыдым, институтка тиз генә барып киләмәдем. Мәскәүдә эшләдем иң беренче, обычный нидән, училищедан башлап, аннан соң инде Казанга килгәч, сәнгать, мәдәният, культура институтын бетердем. Мәскәүдә кайсы араларда яшәдегез? Мәскәүдә 80-ннән башлап 85-кә хәтлек яшәдем. Ничек итеп менә сез беренче тапкыр чыгыш ясадыгыз, ничек итеп альбомнар яза башладыгыз, ничәнче елларда булды? Ул җырга моңга инде ул хас әти-әнидән килгән. Әти гармонда уйный иде, әни бик матур җырлый иде. Ул кичкенәдән без җырлап үскән. Менә күп гаиләле, күп балалы гаиләдән булгач та безнең барыбыз да җырлы, моңлы булган. Минем әле игезәк сыңарымда бар. Ул инде әлбәттә сценага җырга кермәде, ул җырга моңга. Миңа калганда инде бүтән эшләрдә эшләгән очракта да иң зур теләгем, иң зур өметем диергә мәсәлән җырчы буласы, ул минем балачактан килгән, үземне хәтерли башлаганнан бирле. Инде сценага, сәхнәгә юл туп-туры булмады ул. Урап-урап, тирә-яклар белән диергә мәсәлән инде. Җырлар яза башлаганым инде 15 еллар бардыр. Татарча җырлар ул иң беренче татарча альбом чыкты. Нарасан
зур сәхнәгә әле мин менгәнемә, менә нәкъ Чуваш эстрадасына менгәнемә әле 3 кенә ел. Беренче тапкыр Чувашча җырлаганыгызны хәтерлисезме? Ничек кабул итерләр дип уйладыгызмы? Ышанып чыктыгызмы кабул итерләр дип? Мин беренче тапкыр чыкканда сәхнәгә инде минем альбомым, Чувашча беренче альбомым киң таралган инде халык арасында. Алар уже китәләр иде мине. Кем йырлый моны дип, исемем уже танылган иде инде. Альбом аша, беренче альбом аша. Ничек уйлыйсыз, ни рәвешчә татар җырчысы Чувашиядә, Чуваш халкының иң популяр җырчысы була бит алды икән? Мин монда моң дигән сүздә тукталып каласы килә. Бит моң бит инде ул татарда да, чувашча да, руста да, чувашта да, руста да шул ук моң. Җырчыда ул я бар, я юк. Менә аның белән кеше киләдер дип уйлыйм, дөньяга киләдер дип уйлыйм. Озак еллар яшәсәң дә, тутырып булмый шул моң белән, әгәр дә ул булмаса, әгәр дә ул бирелмәгән булса дип әйтәсем килә. Әтиәнидән, мышт табигатьтән бирелмәгән булса, аны тутырып булмыйдыр. Әгәр дә инде менә шушы моң дигән нәрсә синең күңелеңдә, йөрәгеңдә бар икән, аны нинди милләт булмасын, ул барбер аны тоя сине. Бурыча әйтем бар, от сердца к сердцу дигән нәрсә бар. Менә йөрәктән йөрәккә ул синең барбер шушы сизелә. Моңың бармы? Содержание нәрсә белән тутырылган син. Синең нәрсәдә булса әйтәсең бармы? Үзеңә килгән тамашачыңа. Я син үзеңне күрсәтергә чыккан, үзеңнең йөзеңне, матур гәүдәңне, халыкны бит алдап булмый хәзер. Барбер аны бик тиз сизелә торган нәрсә. Но минем очракта инде миңа кагылганда мин үземдә менә нәрсә белән бүлешергә икән, үземнең тамашачыларым белән үземдә бар дип уйлыйм. Сезне менә Чуваш тәнкыйтьчеләре дип әйтелмәгән эстрада тәнкыйтьчеләре, башка җырчылар менә сезнең татар булуыгызны ничек кабул иттеләр, ничек бәяләделәр? Сезгә бик әйтелгән иң җылы сүзләр, бәлки ниндидер тәнкыйть сүзләр нинди булды? Менә мин күбрәк Чуваш халык белән эшлим дә, мин алардан рәхмәт кенә ишетәм. Бик зур мәхәббәт тоям алардан мин, или ярату диләр миндә аны. Мин просто менә шундый тамашачылар булганга мин бик бәхетле. Тәнкыйтьләрен ишетмим, әйтәмичә, менә рәхмәтләре бик күп. Чөнки алар мине аңлыйлар, кабул итәләр, именно йөрәкләре белән, җаннары белән. Һәрбер җырымны йөрәк аша, җан аша үткәреп, алар менә интернетта, обсуждениеларда һәрбер җырымны алар кабул итеп, бүләк итеп кабул итәләр. Шуңа күрә җырчы өчен иң кирәклесе, иң мөһиме бит инде аның тамашачылары булу дигән сүз. Менә минем бүген шушы тамашачыларым бар. Аллага шөкер дип әйтәсем килә. Бит сәхнәгә чыкканда без аның тамашачыларның милләткә карамыйбыз. Булганы өчен рәхмәт әйтергә кирәк. Менә минем киләләр тамашачыларым, мин аларның чыгуга күрәм, кем инде хәлдә килгән. Җырчының инде аның бурычы. Әгәр дә син халыкны җыган икән, тамашачыларны җыган икән, җырчының бурычы менә шушы тамашачының рухын әзрәк күтәреп, аның җанына, йөрәгенә яктылык истеп, киләчәк көннәренә дә әзрәк кенә яшәү дәрте истеп җибәрәсе. Мин үземне шулай, минем бурычым дип уйлыйм. Әгәр дә тамашачыларым бар икән. Мин белүемчә, сез Чуваш концертларында да татарча җырлыйсыз. Бу сезнең тамашачылар сорау буенчамы, әллә үзегез татар җырын танытырга телисезме? Татар җыры буларак, җырчысы буларак та татарча җырламыйча мөмкин түгел. Аннары соң Чуваш халкы менә күршеләр булганга, алар бик татар җырларын яраталар. Әгәр дә мин әзрәк җырласам, татарча, алар мине кулап тотып, нишләп җырладың дип әйтергә дә булдыралар. Аларга чынлап та бик ошый татар җырлары. Аннары соң инде
ул әгәр дә мин төрле телдә бүген җырлыйм икән, мин русча да җырлыйм, үземнең концертларымда татарча да җырлыйм, ул бит инде байыту дип әйтергә була моны. Үзеңнең дөньяңны, тамашачыларның дөньясында, рухи дөньясын байыту дигән сүз. Ул бит инде барбер тамашачына менә бер тирәдә генә йөртү дөрес нәрсә түгел, җырчының менә тирәнрәк, киңрәк иттереп күрсәтергә кирәк. Чөнки музыка бит инде ул барбер Бесберград, аны барбер аңлый. Менә мин хәзер бик күп Чуаш концертына татарлар йөри башладылар. Комсомольск, Батыр, Буа районнарындагы бик күп татарлар киләләр. Концертымда, үз концертымда күбрәк әлбәттә чуашча җырлар яңгырый. 3-4 җыр татарча булган очракта да алар бик күңелле китеп, бик бәхетле китеп баруларын мин инде бәхетле итә. Аннары соң сыйлар да, сырым да инде, үзем дә сырым. Бит аңладыгызмы соң димдә инде. Бер нәрсә аңламадык диләр. Ну менә монда бөтен нәрсә аңлыйлар. Менә монда менә шушы җирең белән тыңлый булсаң, шушы җирең белән бирсәң, шушыннан. Моннан түгел. Менә бу җирең белән бирсәң, шушы җир белән кабул итә кеше. Сез ничек уйлыйсыз, менә сезнең өч телдә белүегез, камил белүегез, ул менә сезнең популярлыгыгызга ниндидер йогынты ясадымы? Ну, әлбәттә, нәтиҗәсен үзегез күрәсез. Әгәр дә мин чуашча белмәгән булсам, чуаш җырчысы булмаган булыр идем, русча начар сөйләшкән булган булсам, минем нәрсәдә әйтергә низкая самооценка була бы. Шуңа күрә инде мин бүген кешенең бит һәр кешенең үзенең способность дигән нәрсәсе бар. Кемдер цифрлар белән бик яхшы эшли, кем беләндер тел бик җиңел бирелә. Менә миңа ул тел җиңел биреләдер дип уйлыйм инде. Шуңа күрә һәрбер кеше үзенең сәләте белән килә бу дөньяга. Һәр тел сезгә нәрсә бирде? Сез бер тапкыр шул хакта әйткән идегез, шуны кабатлап китсәгез иде. Чуаш теленең матурлыгы турында. Чуаш теле инде ул чынлап та бик матур тел. Аны менә әле алдан бәләкәйдән сөйләшә башлаганда аны аңлап бетерә алмыйсың. Әле җырлый башлаганда да мин аны аңламадым. Менә хәзер җырлый, быел инде хәзер инде менә 3 ел була, хәзер генә аңлый башладым мин аны. Искиткеч матур тел икәнен. Ул яңраулы, ул шундый пластичный дип әйтергә буламы соң инде. Аны ничек тә куеп була аны. Ул барбер яңрый. Чөнки анда ачык авазлар дигән мин аны татар телендә укымаганлыктан гласный дип әйтергә була инде. Менә шушы а, я хәрефендәге сүзләр бик күп. Менә шулар белән дөрес куллана белсәң, җырың бик матур яңраячак. Аннары соң чуаш теле инде ул менә безнең һәр тюркоязычныйлар без бер-берсен аңлыйбыз. Казаклар, үзбеклар, таҗиклар, татарлар бер-берсенә охшаган безнеке. Чуашында тюркский языкка төрек телләренә керткәннәр инде аларында, но ул бөтенләй икенче тел. Аны аларны Төркиягә барып йөриләр чуашлар. Алар үзләре дә әйтәләр. Фестивальләр белән баралар алар. Безне анда аңламыйлар диләр. Ул икенче тел бөтенләй. Шул ук вакытта телләрнең слоги, ижекләрнең озынлыклары, кыскараклары аларның безнең телгә охшаган татар теленә. Шуңа күрә инде менә минем үземнең көйләргә, татарча язган көйләргә чуаш сүзләре белән керткән шигырьләр менә бик матур киреп кенә утыра. Шул вакытта әгәр дә мин чуашча җыр яздым икән, татар теле белән язылган шигырем бик матур чуаш музыкасына килеп керә. Шул вакытта алар бик якын, бик туганлар ике тел. Шул вакытта икесе ике төрле. Әгәр дә җырчыда моң бар икән, ул аны русча да бирә ала, татарча да бирә ала, чуашча да бирә ала. Юк икән аны тырышырга да кирәк түгелдер инде ул. Бүтән җирдә сәхнәдә түгел, я дискотекаларда, я бүтән җирдә, я туйларда җырларга кирәктер. Моң понятие растяжимый диргә кирәк инде ул. Барыбер менә без татар эстрадасында без уйлыйбыз, менә безнең хөрмәтле җырчыларыбыз Илһам Шакиров, Әлфия Абзалова,
бик татар маңлы дибез. Шул чорда шулай булгандыр. Ну, вакыт бит бер урында тормый. Тормыш кил алга таба уша. Хәзер менә яшьләр өчен ул моң икенче телләрәктер. Минем өчен, менә ул минем фикерем генә, моң ул татарча да, чуашча да, русча да аны айырып булмый. Әйтәмеш, я бар, я юк. Чуашча моң дигән сүз бармы? Чуашча моң дигән сүз юк. Чунлык диләр. Чун дигәне жан, чунлык. Жанлылык дигән. Душевность. Менә шушы нәрсә бар. Чунлык. Жанлы җыр диләр аны. Сез әйтеп киткән идегез, татар теленең, чуаш теленең яңгыравыклыгы, татар телендәге моң һәм рус теленең белүендәге ачык авазлар миңа бирде дип сез әйтеп киткәнсез. Менә шуны оештырып тагын бер тапкыр әйтегез инде. Шулай хәлверсен. Менә татарда булган милизмнар, чуашның матур теле һәм рус телендәге иркенлек, алар барыбер менә тартынып түгел. Чуашларда әзрәк тартыну дигән нәрсә бар. Шуңа күрә алар я хәрефләрен әзрәк кысынып әйтәләр. Менә шу иш тел, иш мәктәп бүген рәхәтләнеп киң күкрәк белән, татар моңы белән дип әйттек. Әпәттәки татар милизмы дип әйтәсәк килә минем. Матур теле белән, русның шулай киңлеге белән бүген мине рәхәтләнеп үземнең тамашачыларым каршысына чыгара. Шуңа күрә инде мин үземдә эшкә дөньям да бай дип уйлыйм. Тамашачыма нәрсә белән чыгарга икәне бар дип уйлыйм. Есть чем выходить дип әйтмәкче булам. Телләр белүнең файдасы бар дип әйтергә килсәз. Ну, тел белгән бай диләр. Ике тел белгән бай диләр. Эш тел белгәч мин тагын да байрактыр инде. Сез ничек уйлыйсыз, мәсәлән, сез иркен инглиз телендә сөйләшсәгез, сез тагын да бу сүзгә күбрәк бай. Әлбәттә, менә минем инде теләгем, бик зур теләгем, кыска гына нидә вакытта шу инглиз телен мин хәзер өйрәнергә кирәк, чөнки хәзер миңа Америкада яшәүче чуашлар бик күп чыгалар, алар үзләренә чакыралар, алар анда тараталар, менә чемпионка булып киткән. Швейцариядә чемпионка булды, ул марафон 12 сәгать буенда беренче урын алды ул Швейцариядә. Надежда Сандаркина безнең Чувашиядән ул минем җырларымнан да Америкада бик тарата, ул яза инде Фәридәсенең җырларынан. Греклар тыңлыйлар, поляклар тыңлыйлар дип. Әпәттәки шул вакытта бу бит инде менә алар бит аны телне белеп аңламыйлар. Нәрсәдер үзләренең җаннарына, күңелләренә табалар. Нәрсәдер. Аннарысын күп кенә китеп киткән, еракларга киткән чуашлар бик күп бүген хатлар язалар. Урысланганнар да инде алар, татарлар кебек. Ну бит менә тамырлар безнең, алар безне җибәрмиләр барбер. Шул вакытта әлбәттә бер нәрсә дә үз урында тормый. Глобализация дигән нәрсә дә бар. Шул вакытта әншле бана ашыктырга кирәк. Менә мин уйлыйм, минем татар телем ул минеке. Мое личностное. Ул минем туганнарым белән, дусларым белән, минем туган җирем белән аралаштыра торган тел. Шуңа күрә тиз генә анардан отказываться. Кирәк түгелдер дип уйлыйм мин аны. Миңа ул кирәк, миңа чуаш телем дә кирәк. Берәр бәйрәм инде. Бәйрәм. Берәр фестиваль дип әйтик инде. Шунда бер тел белән генә чыгалар фольклорный группалар. Менә күз алдына китерегез әле. Менә фольклорный группалар чыктылар, русча гына җырладылар ди. Кызыкмы соң инде бу? Интересныймы соң? Шул вакытта менә татар фольклоры булсын, татарча киенгән милләт белән, татар теле белән сөйләшкән, шул вакытта чуаш теле белән сөйләшкән, мордвача сөйләшкән, аннарысын бүтән телләрдә сөйләшкән менә фестивальләр, ниләр, бәйрәмнәр, ул бит инде күпкә байлырак.
Тормышта да шулай дип уйлыйм мин аны. Рухи яктан караганда менә кешегә нәрсә бирә ул күп тел белү? Сезнең үзегезгә нәрсә бирә? Менә әгәр сез эстрадада булмаган булсагыз, нәрсә бирер идегез сезгә? Рухи яктан байыту менә бүген минем тин китапларым рус телендә. Шуңа күрә ничек мин ул телгә рәхмәт әйтә алмыйм. Бүтән үземне байыткан, үземне тутырган дип әйтәсе кирәк инде. Аннан соң менә хәзер мин сезнең белән сөйләшәм. Иң беренче сезнең соравыгызга миңа җавап бар русча килә. Мин аны күчерәм, үз ишемдә татарча сөйләшергә тырышам. Шул вакытта бу да байлык бит. Әгәр дә мин рус телендә тулысынча акыллы, зиналы кешеләрнең фикерләрен аңлый алам икән, менә шушы рухи байлык. Менә Чуваш белән татарлар күрше булсалар да, һәм төрки халык бар булсалар да, безнең рухи бәйләнешләр зур дип әйтеп булмый. Моңа күпмедер дәрәҗәдә менә бу телне аңламауда сәбәпчедер инде. Сез ничек уйлыйсыз, менә сез теге ниндидер бәйләүче, ике халыкны бер-берсенә аңлатучы нәрсә була алар? Ничек уйлыйсыз, эстрада була аламы бу рольне уйный? Менә максат нәкъ менә шул. Минем максатым, минем теләгем, мечта диргә кирәк инде анда бит. Менә Чувашчасы ничек? өмет, шул ук өмет. Хаялда, минем хаялым диргә кирәк. Концертларыма төрле халыкның килүе, дуслыкны ныгыту. Шуны әйтергә кирәк, Чуваш халкы хөрмәт белән карый татар халкына. Аларның ниндидер эшләрендә бар бер, күңелләрендә ниндидер зур хөрмәт татар халкына. Шуңа күрә алар бик яратып тыңлыйлар татарның җырларын, моңнарын. Чуваш эстрадасына калганда да алар инде барыбер ничектер сожалением дигәнмесең инде кызганыч белән карыйлар үзләренең эстрадасына, чөнки аларга безнең эстрада бик алга киткән кебек тоела, бик бай кебек тоела. Вокал ягыннан да, аранжировкалар ягыннан да, бөтен яктан, киемнәр ягыннан да алар бирок карамыйлар, алар шушы күрше регионга карыйлар, безгә карыйлар, безнең Татарстанга карыйлар. Без бит инде үзебезнең эстраданы күбрәк тәнкыйтьлибез, матбугатта бик тәнкыйтьли, түбән зәвыклы җырлар дип сез ничек уйлыйсыз? Ничек бәяләр идегез татар эстрадасы? Дөресен әйткәндә, бик татар эстрадасына кирип шуны тыңлап утырырга вакытта юк. Мин күбрәк инструменталь җырлар түгел, мелодиялар тыңлыйм. Шуңа күрә алар миңа минем күңелгә күбрәк хуш килә. Аннан соң әгәр дә кеше үзенең сәләтен эзли икән, тырышып карый, әгәр дә чынлап та Аллаһ Тәгалә биргәндер күпмедер сәләт булса, ул аны чыгарырга тырыша икән сәхнәдә. Бу яхшы күренеш. Моны хуплап була инде. Әгәр дә инде ул җырчы булам, менә шулай үземне күрсәтәм дип кенә, матур яшәйм дип кенә чыкса инде халык, аны ул ерак бара алмый инде бу фикер белән. Барыбер. Һәр вакытта шулай булган инде ул. Хәзер дә шулай барачак. Так было, так будет. Сез ничек планлаштырасыз? Татар эстрадасына килергә уйлыйсызмы, әллә Чуваш эстрадасын үстерергәме? Әллә икесен бергә кушып куйганмы? Татар эстрадасында инде шундый фикер бар. Бер вакыт ике урында утырып булмый дип. Аннан соң үземне күтәргән Чуваш халкында да бүген шулай итерсәм, дөрес булмас иде бу нәрсә. Даже, мягко говоря, предательство дип әйтә алмыйм инде, андый зур сүзләрне әйтәсем килми. Но шулайрак булган булыр иде ул, әзрәк кенә, конечно. Алар бит мине күтәрделәр. Шуңа күрә менә бүгенге көндә үземдә булган сәләтне реализация, тормышка ашыру
ашырга булдырганыма мин барбер чуаш халкына рәхмәтлемен. Мин татар радиоларында кирип карадым, үземнең җырларымны да бирдем. Хәтта анда минем җырларымны җырлаталар. Менә күңел радиоларында шул вакытта бер радиога китереп бергәч, алар миңа әйттеләр: "Җырларыгыз да матур, моңыгыз да бар. Ну безгә профессиональ җырчылар кирәк булды, кирәк диделәр." Ул вакытта инде ул радио исемнәрен генә алыштырып ята иде шул вакытта. Әйтмим кем кайсы радиолар икән. Инде шундый әйтем бар: бикле ишекләргә ишекләрне кыйнаганчы, ачык ишекләргә кирәгез дигән. Вот. Бүген минем өчен ачык ишек ул Чуашстан булды. Шуңа күрә Аллага шөкер. Шулай булган очракта да татарларда концертларым йөри. Чувашиядә урыслар да күп. Хәзер инде менә шундый максат, аларны да айырып калдырасы түгел. Күбрәк рус җырлары белән дә тупландырып репертуарны, татар җырлары белән дә тутырып, шул бер концертка төрле милләт килсен өчен. Менә шундый максат алга таба. Сез ничек уйлыйсыз, менә бу ике телдә җырлау ул кешеләрне якынайтамы, телләрне өйрәтүгә мөмкинлек бирәме? Җыр, моң Аллаһ Тәгаләдән бирелгән бик зур бүләк дип уйлыйм мин. Мин аны шулай кабул итәм. Аны аңлау белү, бирә белү, менә нәкъ шул ярдәм итә дип уйлыйм мин аны. Потому что ник дисәң, ул бик көчле энергетика. Җан белән, йөрәк белән сөйләшкәннән карата, ул тел белән сөйләшкәннән көчлерәк ул. Сүздән караган, сүз белгән булып кына кара. Менә шигырь ул шигырь гына. Әгәр дә аны җырга, моңга күммәсәң, ул шигырь булып кала. Шул шигырьне җыр булып кешегә җиткерү, барбер менә музыка, мелодия, ул көчлерәк дип уйлыйм мин сүзгә карата. Телләрне өйрәнүчеләр бармы? Татар телен, сүзләрне өйрәнүчеләр беләсезме? Яки чуашчаны кирәк? Татарлар бик күпсе, чуашлар бик күпсе татарча белә. Бигрәк тә олы яшьтәгеләр, алар бик күп татарчалар. Бигрәк тә мишәрләр, алар татарча аңлыйлар. Белмәсәләр дә аңлыйлар барысы да дигән кебек олы яшьтәгеләр. Мишәрләр да. Мишәрләр татарча беләләр. Юк, чуашча белә дип инде. Мишәрләр күбесенчә чуашча беләләр. Чуашлар да татарча бик матур сөйләшәләр. Менә теге яктагылар. Сез җыйган иң зур концерт ничә көн барды, ничә кеше җыелган иде? Ну, иң зур зал инде ул Чабаксарда тракторостроительләрнең Дом культуры. Концерт залы, да. Тракторостроительләрнең концерт залы, анда 1050 урынлык, 1100, ну, шул шама, 1000-нән артыграк урын. Шул концерт залында мин былтыр ай сайын дигән кебек, ну, сезон вакытында инде ай сайын дигән кебек концертым булды. Менә бүген быел гына әле бул ноябрьнең 23-24 2 көн концертларым булырга тиешлек шушы залда. Белән кеше килергә булдыра, чакырам. Заллар тулы иде. Туп-тулы. Аллага шөкер. Туп-тулы. Беренче елларда әле урамда йөзләп кеше кала иде, нигә кермичә. Мондый күренеш инде күптән булган юк дип тамашачылар үзләр сөйлиләр. Шуңа күрә бу битендә тагын күбрәк ответственность, җаваплылык китерә тырышып эшләргә. Шундый җырчылар бармы? Бар. Мин ялгыз түгел. Көйләр генә язам. Чуашча да, татарча да, татарда инде минем исемем автор башкаручым Фәрида Фәйзуллина, чуашча инде просто Фәрида. Икесе дә бер кеше инде ул. Көйләрне күбесенчә мин үзем язам. Сүзләрен авторлар, бик күп авторлар сүзләрен хәзер җибәреп бирәләр. Иң беренче альбомым минем чуашча. Валерий Раштав дигән поэт бар. Менә бүгенге көннең Чуашстанның иң батыр улы дип уйлыйм инде. Чөнки умыртка сөяген сындырып, умыртка баганасын сындырып, бүген ул 15 ел инде нидә урын белән ята, инвалидлар йортында. Шуңа карамастан тирән мәгънәле үз халкын яратып, шундый шигырьләр яза. Иң беренче менә шушы альбом аның шигырьләре белән чыкты минем. Менә шушы альбом үзенең иң төп ролен уйнады диргә кирәк.
халык шушы альбомны яратты, аны кабул итте. Шушы альбом белән бүген Валерий Раштов кешегә танылды, Аллага шөкер. Чуваш телендәге менә сез әйтә алган, әйтәсе килгән сезгә иң ошаган мәкаль яки әйтемне әйтә. Тустава нахпа, юраду жинже, тыдын задрать, пәдемшут тенже, пәлер упрама, чун буянлыкне, еварчух тазар алы бер-берне. Ул иң популяр булган бүгенге минем репертуарга җыр Самана дигән аны. Замана дигәндер инде ул аның саманасы. Менә шундый тирән мәгънәле сүзләр. Мин аны үземчә генә күчереп карадым, менә ул алай түгел, дуслыкта, туганлыкта тотынып тора дөнья. Дуслыкның кадерен белик, югалтмыйк дөньялыкта. Но дословный перевод алай түгел үзгәрәк. Сез акапелла билгеләре хәзер җырлап кысатасыз, чуваш чакта татарча белән. Ну, татарчасын инде үземнең җырда түгел, Әлфия Абзаловканы җырлап карыйм. Әкренге сиздермичә яшьлеге гомерем үтә, йөрәгем һич тә картаймый, һаман да нидер көтә. Картаямын исең йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да. Картаямын исең йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да. Мен жене жители сарага якмар, ты да таманал, тулсап савырвар, сывламбек таза, эмет пепурнар, шаныш паганал, малалаудар, туставаналак па юраду чинже, тыдан азадырат педеме шутенже, пелеру прама чун буянлыкне, еврачук тазар алы бер-берне. Нәрсә турында җырлады? Менә нәкъ шул дуслык, туганлык турында. Дуслыкта, туганлыкта дигән сүз. Һәм сезнең Кыйын чакта бер-беребезгә кулларыбызны сузарга онытмыйк дигән мәгънәле җыр. Һәм сезнең менә татар рус телләрен белүегез шушыны икенче төрле итеп башкарырга мөмкинлек бирә. Ну, ул әзрәк байыта, чуаш җырларын диргә кирәк. Менә татар ниләрен, татар милизмлары чуаш җырларын байыта дип уйлыйм. Алар үзләр шулай дип әйтәләр инде. Икенче төрле милизм белән менә борма җырлаган аларга бик ошый. Аннарысында менә бу рус тел белән рус телендәге булган киңлелек, широта дигәнмесең инде, ул руслар алар широта душ иделәр, но алай гына да түгел, широта языка тоже монда бар. Шушы менә шулай җырлар чыгарга, аларны җырларга миңа җиңеллек бирә дигән кирәк инде, уңай җырлар, матур җырлар язарга.